Гырыф гадәтләребезне, ата-бабаларыбыз шәфкатенә, аларның яшәү усулына, тормыш тәҗрибәсенә тоташтырып тора. Дөнья иминлеге тамырларда. Гасырлардан килгән мирасыбызны саклап килүче милләттәшләребез бүген дә шактый. Шундыйларның берсе Риваят төрки-татар этно-ансамбле. Шушы көннәрдә ул 10 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Тантаналы кичәдән безнең репортаж. Риваят буыннан буынга, ата-бабаларыбыздан бүгенге көнгә кадәр сакланып килгән халык аваз иҗаты. Дистә еллар буена тупланган, хәзинәгә тиң композициялар, халкыбызның мәдәни мирасы булган биюләре, җырлары, уен кораллары. Буларның барысында Риваят ансамбле үз эченә сыйдырган. Риваят дигәч борынгы чырлар күз алдына килә. Ансамбльгә 10 яшь кенә булса да, халык мәхәббәтен яуларга өлгергән. Гырыф-гадәтләргә нигезләнгән, милли үзаңны күтәрүдә бик зур өлеш кертә. Данлыклы, шөһрәтле тарихыбызны чагылдыра. Юбилей булгач мәртәбәле кунаклар да була әлбәттә. Мәдәният министры исеменнән масса күләм мәгълүмат чаралары һәм җәмәгать оешмалары белән хезмәттәшлек итү бүлеге җитәкчесе Айрат Файзрахманов. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Даниш Шакиров. Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдулла котлады. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Даниш Шакиров ансамбльне татар милләтенә күрсәткән олуг хезмәтләре өчен бөтен дөнья татар конгрессының халык ара берлеге медале һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Дил Булгарстанының да ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Шушы уңайдан менә әлеге Шамаил сезгә бер истәлекле бүләк булып торсын. Төрле илләргә йөрибез. Хәтта Кытайдан уракчы кыз җырының башкача яңгыравын ишетеп алгач, шундук үзебезгә язып алып кайттык. Татарларның ничек Кытайга күчеп килүе турындагы риваятлар да байытты безнең ансамбль репертуарын ди җитәкчеләре. Төрки татар этно төркеме. Ни өчен төрки татар? Чөнки без никадәр борынгылыкка карыйбыз. Безнең бит борынгы уен коралы уртак төрки әйтеп татарныкы гына әйтү дөрес булмый. Бөтен элементлар безнең уртак. Әлбәттә безнең 10 еллык программада без Болгар ханлыгы һәм Казан чырын күз аллап нашы бәйрәмгә туры китердек без. 1100 еллыгына багышланган ислам дин кабул итүгә багышланган программаны туры китердек нашы бәйрәмгә. Шунысын да әйтергә кирәк. Төркемнең җитәкчесе башта Сырнай этно-фольклор ансамблендә иҗат канатларын ныгыта. Шуннан иҗатташ дуслары белән үз төркемнәрен булдыралар. Ансамбльнең эшчәнлеге сәхнәдә чыгыш ясау белән генә шикләнми. Алар аудио җыентыклар чыгара, балалар бакчасына дидактик материаллар белән ярдәм итә. Яшь буынга мирасыбызны түкми-чәчми җиткереп килә. 5 юнәлеш ачылды ансамблебезнең. Ул инде концерт мәдәни агарту чараларыннан тыш балаларга да халык музыка коралларына Казаныбызга килгән кунаклар белән дә эшләү, шул бәйрәмнәр дисәң, бөтенесендә менә шушы үзебезнең кул астына алып татар халкына хезмәт итүне үзебезнең төп юнәлеш дип саныйбыз инде. Дини чараларда да катнашабыз бит инде. Менә безнең беренче чыгышта менә хәзерге Болгар чырлыгы костюмнары ул безнең мәсәлән быелгы тематикага туры килә. Ислам динен кабул итүнең бездә инде 1100 еллыгы. Инде безнең коллективның аягы һәрвакыт җиңел, инде теге коллективга килгән яшь кызлар үзләренә егетләр табалар. Ул менә мин дә бүген вакыйга менә көнне туры китереп, минем хатым миңа бүген малай бүләк итте. Һәм менә шундый бәхетле шатлыклар һәрберегезне көтеп торсын иде. Халкыбызның рухи мирасын, гасырлардан гасырларга күчеп килгән ядкәрләребезне барлап, өйрәнеп, аны киң катлам тамашачыга затлы, зәвыклы рәвештә җиткереп килә. Һәрбер тамашада татарның бөеклеге, горурлыгы чагыла. Татар халкы яшәгән төбәкләрдә, эш сәфәрләре белән барганда, гастрольләр белән йөргәндә, тамашачы тарафыннан чыгышлары һәрвакыт җылы кабул ителә. Алия Галиуллина, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.